Күрмисезме залда ничек? Менә программа сәгать 9-гача иде, әле 10 булды, әле бетгәне юк. Бу инде үзе күрсәтеп тора, ничек кабул кылганнар. И, и ике, ике тарафтан да күренеп тора, сагынганнар бер-берсен. Яшьләрегез бармы? Милли гаиләләр коралармы? Күрдегез бит сәхнәдә. Тагын менә нинди күрсәткеч кирәк. Яшьләр булмаса килмәс идек. Яшибез, бездә һичкем һичкемне кысмый. Хөкүмәт, хөкүмәт милләтне бүлми. Главный, урысча әйткәнчә, гражданлык. Үзбәк булсаң да, татар булсаң да, хөкүмәт тиң карый. Кулыңнан килсә, яхшы эшлисең, кулыңнан килмәсә, йөрисең. Мусульман халкы һичкайчан үткәннәрнең артыннан яман сөйләми. Әле аның елы да үткәне юк. Хәзер ничек әйтергә була, ничек була, ничек булмый. Яшибез. Аның хәзерге президент булачагы аның кул астында үскән кеше. Президентны конституция буенча сайлыйлар. Әгәр ул дөрес булмаса, аны сайламаслар. Үзбәкләргә яраган президент татарларга да ярый. Мин бит әйттем, без тиң яшибез дип. Мин үземнең тавышымны бирәм бүгенге президент. Менә теге хәзер хәзер куелган намзат диләр үзбәкләргә. Мин аны яхшы таныйм, яхшы беләм. Ул минем фикеремчә, ул яхшы кеше, киен акыллы кеше.